ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау, хәмед, сәнәләр безне юктан бар кылып, төрледән-төрле нигъмәтләре белән безне шатландырып, сөендереп торган, шушы аләмнәрнең тәрбиячесе, идарәчесе булган бер Аллаһы Тәгаләгә генә тиешле. Безгә шушы хак динне алып килгән, хәләл белән хәрамны аерырга өйрәткән, Коръән хөкемнәрен бәян кылган, сөекле, яраткан пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәләмнең рухына һәм аның әһлел бәйтенә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Әлхәмдулилла, Аллаһның рәхмәте белән атнаның иң хәерле көненә ирештек. Бу көндә дә Аллаһ Тәгаләне күп зикер итеп, пәйгамбәребезгә салаватлар әйтеп, игелекле изге гамәлләр кылып, Аллаһның ризалыгына ирешергә насыйп итсә иде. Шушы көндә иң беренче үземне, аннан соң инде сезне тәкъвалыкка чакырам. Чөнки хакыйкатьтә Аллаһы Тәгаләнең әҗер-савабын өмет итеп, игелекле гамәлләр кылу һәм аның газабыннан куркып, гөнаһлардан тыелу гына безне бу дөньяда да һәм ахирәттә дә уңышка илтә ала. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә Коръәндә дә әйтә, Әгъраф сүрәсенең 180 нче аятендә Валиллахил әсмаул хусна фад'уху биһа ди. Аллаһы Тәгалә әйтә, Аллаһы Тәгаләнең ди күркәм исемнәре бар ди, шушы күркәм исемнәре белән аңа мөрәҗәгать итеп дога кылыгыз ди. Һәм менә Аллаһы Тәгаләнең исемнәре белән без Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итәбез икән, аннан ялварабыз икән, бу очракта безнең догабызга уңай җавап килү ихтималы күбрәк. Менә кешегә дә бит мөрәҗәгать иткән, әй син дип эндәшәсең икән, ул карамаска да мөмкин, шулай бит? Әгәр дә инде исеме белән дәшәсең икән, эй Раил, эй Ильяс, ул инде икенчерәк кара әле, әтисенең исемен дә өстәп куйсаң, отчествосын, шулай бит? Тагын да инде җебеп төшә шулай бит. Ә шуңа инде тагын да берәр бүләк бирсә, менә сиңа шундый бүләк иде дип, любой нәрсәне сорасам биреп тә куярга мөмкин, шулай бит? Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә дә ярата аңа исем белән мөрәҗәгать иткәндә. Ризык кирәк икән, эшсез калдың, кәсепсез калдың. Эй Раббым, син Ар-Разак, эй Раббым, син ризыкландыручы бит. Эй Раббым, Әл-Ваһаб, син бирүче бит, бир миңа кәсеп, бир миңа хәерле бер эш дип сорап куйсаң, Аллаһы Тәгалә шушы үз исеме белән төгәл максат белән соралганга уңай җавап алу ихтималы күбрәк, туры гына бир дип сораганга караганда. Шуңа да менә Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә Коръәндә үзе әйткәнгә күрә исемнәрен өйрәнү бик тә әһәмиятле эш булып тора. Шуңа да менә үткән җомгада да бит Аллаһның бер исем сыйфатын алып киткән идек. Бүген дә Аллаһы Тәгаләнең тагын бер шушы Аллаһы Тәгалә турында белү гыйлемебезне арттырыр өчен тагын бер исемен алырбыз. Ул да булса Әл-Муҗиб, ягъни догага җавап бирүче. Һәм менә Салих пәйгамбәр дә үз кавемен Аллаһка гыйбадәт кылыгыз, Тәкъва булыгыз дип Һуд сүрәсендә үз кавемен чакырганда Салих пәйгамбәр әйтеп куйды, нәрсә диде? Инна рабби карибун муҗиб ди. Дөреслектә минем Раббым ди, бик якын ди һәм догаларга җавап бирүче ди. Бу Коръәндә шушы Һуд сүрәсенең 61 аятендә килә, шушы Аллаһ Тәгаләнең исеме Муҗиб, догаларга җавап бирүче, сораучыларга Соравын канәгатьләндерүче. Бу бер җирдә генә килә. Әмма догаңа җавап бирәмен, сора дигән аятлар Коръәндә күп. Мәсәлән, шул ук без белә торган Күп монда инде сөйләнде ул, әмма тагын да искә төшерү инде мешать итмәс. Бакара сүрәсенең 186 аятендә Аллаһ субхану ва тааля нәрсә ди? Ва иза сәалака ибади анни фа инни кариб. Әгәр дә минем колларым минем турында сорасалар ди, әйт аларга мин аларга ди, якынмын ди. Һәм нәрсә ди? Уҗибу дәгъвати Уҗибу дәгъвата да'i иза даан. Әгәр дә миннән дога кылып ялвара икән, сорый икән ди, догасына нәрсә ди? Җавап бирермен ди. Аллаһ Тәгалә вәгъдә итте, җавап бирермен ди. Әмма шарт итеп куйды, әмма фәльястәҗибу ли. Әмма җавап бирегез миңа да ди, минем әмерләремне үтәгез ди, мин кушканнарны эшләгез ди. Шул вакытта җавап бирермен ди. Әле эшләү генә җитми икән, вәл юмину би, миңа иманга да килегез ди. Минем барлыгыма ышаныгыз ди. Һәм шул вакытта гына ләалләһум яршудун. Шул вакытта гына бәлки сез туры юлдан баручылардан булырсыз ди. Димәк, Аллаһ Тәгалә догабызга җавап бирсен өчен нәрсә дә кирәк икән? Иман да кирәк. Ул кушкан әмерләрне дә үтәү дә кирәк икән. Менә тормыштан да шушы бер мисал китерәсем килә. Бер шәкерт сөйли, бер 15 ел элек булды инде бу. Ну, плюс-минус инде, бәлки бер-ике ел аша, ялгышамдыр. Ул ата 3000 зур акча әле, 3000гә күп әйбер алып була 15 ел элек, шулай бит? 1500 ди бер кешегә җәтем бар иде. Ну, студент ата бит инде шулай, акча җитеп бетми шулай бит. Шабашка да гел булмый. Һәм 1500 ниндидер хаҗәтләр өчен, нәрсәләр алыр өчен акча кирәк. Ровно 3000 кирәк иде. Һәм тукта Раббым бар бит ди, ялвара башланды. И Раббым, син бит бирүче, бир миңа, берәр шабашка җибәрәсеңме, берәр эш җибәрәсеңме? 3000 акча бирсәң, шушы хаҗәтемне, хаҗәтләремне капларга дип. Һәм ди шулай бер вакыт Озак үтмәде ди, бер-ике көннән соң ди, мәчеткә килдем дә ди, бер кеше чакыра ди. Мин белмим ди бу кешене, гомумән, беренче тапкыр күрәм ди. Бер зур мәчеткә кергән идем ди инде. Кил әле монда ди. Син ни, шәкертме, студентмы ди? Әйе, шунда-шунда укыйсың. Әйе. Утыр әле ди. Утыртты да ди. И Кесәсеннән инде бумажник чыгарды да, хайран ди, акчасы да. И шунсы кызык булды ди. Нәкъ тә шушы бер пачка нидән имә акчадан 3000-не сайлап миңа бирде ди. Мин дә җыгылып китә яздым. Әллә фәрештә инде бу ди шунда ди. Ровно ди, миңа кирәк. Һәм бер нәрсә әйтмәде ди. Все, бар кит дип әйтте ди. Тордым да киттем ди. Менә ди, дога кылдым, бер көн, ике көн үтте мә ди, һәм бит шунысы кирәк ди, именно мәчеткә килгәч, именно кеше чакыртып китерде, һәм артык та түгел, ким дә түгел, ровно 3000-не бирде ди. Миңа инде бу ди, тагын да Аллаһ Тәгаләгә ышанырга, тагын да иманымны куәтләргә ди, тагын да таквалыгымны үстерергә тагын бер сәбәп булды ди. Но фәрештә булмады микән ди, чөнки ди бик шунхәтлек могҗизалы тәэсирле калды ди. Шуннан соң шушы исемгә ди, тагын да көчлерәк инандым ди. Менә без бит инде кешедән сорыйбыз, шулай бит. Бер сорарга мөмкин без, ике, өч, дүртенчесендә барыбер куып җибәрә ул, шулай бит. Ну, кеше шундый инде саранрак, үзен күбрәк ярата, үзенә тотырга. Аллаһ Тәгалә киресенчә сораганны ярата. Сорагыз ди, бирермен ди. Аллаһ Субхана Тәгалә нәрсә ди? Раббыгыз әйтте ди, Гафир сүрәсендә ва кала раббукум удуни астаҗиб лакум. Сорагыз ди Раббыгыз ди, сорагыз миннән ди, ялварыгыз ди. Астаҗиб лакум. Мин сезгә җавап бирермен ди. Аллаһ та үзе әйтә сорагыз ди. Әйе, менә безгә берәр миллионер, зур бизнесмен килде икән, сора нәрсә кирәк, шулай бит инде. Без бит инде беләбез, мөмкинчелеге бар, бирергә мөмкин дип сорыйбыз. Но ул да бер-ике бирсә, өченчесен дә бирми. Аллаһ Тәгалә әйтә, киресенчә, кеше сорамаган, сорамаса ярат, ярата, шулай бит инде. Сорамыйсың икән, ярата син. Сорасаң, яратмый. Аллаһ та киресенчә, чөнки ни өчен ярата? Аллаһ Тәгалә иң бае һәм иң юмарты. Теге кутси хәдистә килә бит, белегез ди, бөтен дөнья шарында менә ничә миллиард халык яши, һәрберсе үз кирәклеген, бөтен нәрсәсен сорап бетереп, Аллаһ Тәгалә ди, бөтенесенә кирәклесен бирсә дә ди, пәйгамбәребез нәрсә диде? Бу Аллаһның байлыгыннан бер тамчы да бер нинди э, байлыгын киметмәс ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә әл-Гани, иң бае. Һәм ул әкрамул әкрамин, иң юмартларның юмарты. Ә кем инде ди? Иннәлләзина ястәкбируна ан ибадати ди. Ә кем тәкәбберләнә ди, сорамый ди, үзенең көченә таяна ди. Шулай мин, мин булдырам, мин үзем дә эшлим. Ул тәкәббер кешеләр ди, кем Аллаһка ялвармый, Аллаһтан сорамый, үзен мин-минләнә ди. Җәһәннәмгә түбәнсетелгән хәлдә керерләр ди. Шуңа күрә җәмәгать, менә бу дога һәм Аллаһы Тәгалә догаларыбызга җавап бирүче иң тыгыз элемтәләрнең берсе. Чөнки без башны иеп сораганда, без Аллаһка мохтаҗлыгыбызны күрсәтәбез. Без күрсәтәбез түбәнчелегебезне башны иеп. Шуңа да Аллаһ Субхану ва Тәгалә ярата үз колларын сораганнарын. Шуңа күрә Аллаһы Тәгаләдән сорый Пәйгамбәр саллаллаху алейһи Ибн Маҗа җыентында килә торган хәдистә Сальман аль-Фариси әйтте бит, дөреслектә ди, инна раббакум хайюн каримун ястахи мин абдихи ан ярфа ядайхи илейхи ядайхи фаяруддухума сифран ди. Аллаһы Тәгалә юмарт ди, һәм оялчан ди. Әгәр дә ди, аның колы ди, адәм балалары кулларын күтәреп ялваралар, сорыйлар икән ди, ул аны буш төшерергә ди, буш төшерергә ояла ди. Әмма җәмәгать бер хикмәте бар. Кайбер кеше әйтә, сорыйм, сорыйм, җавап бирми дип. Берничә хикмәте бар. Ни өчен соң Аллаһ Тәгалә бирми? Әйе, кайбер ат сорадың, менә бу шәкертнең сразу биргән, шулай бит, кайбер кешегә сразу бирә. Кайбер кешегә бүген, иртәгә, берсе көнгә, бер айдан бирми, чөнки белә, әле бу кешегә бу нәрсә хәерле түгел. Шуңа күрә кичектереп тора. Бер елдан соң бирергә мөмкин, ике елдан соң. Ягъни әле иманы әзер түгел. Биреп куйды икән аңа, яхшы кыйммәтле Toyota Camry, Porsche Cayenne шулай бит сорый икән. Ул белә, әгәр дә хә бирсә, әле аның иманы нык түгел. Тәкъвалыгы җитми, шушы машинага үтерсә, утырса, тәкәбберләнеп, үзен әллә кемгә санап, шулай бит, кешеләрне өстен күрә башларга мөмкин. Ә бирер шул машинаны, шулай бит, 5 елдан, 10 елдан, ул вакытта инде аның диндарлыгы ныгыган була. Ул гади булып кала. Шуңа күрә кайбер кешегә соңрак бирә. Кайбер кешегә бу дөньяда бирмәскә мөмкин. Нәрсә сорый? Чөнки ул аңа хәерсез. Без бит инде белмибез, нәрсә безгә хәерле, нәрсә безгә хәерсез. Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйтә, сез хәерле дип уйлаган нәрсә сезнең өчен хәерсез, зыянлы ди. Сез зыянлы, начар дип уйлаган әйбер сезгә ди хәерле ди. Без аны белмибез. Әмма Аллаһ Тәгалә генә хикмәт иясе белә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кайбер вакытта догаларыбыз белән ялварып сорыйбыз икән, бирми икән, димәк, бу безгә нидер сәбәпле хәерсез. Аллаһ Тәгалә хикмәт иясе. Әмма күпме генә сорама, чөнки дога ул гыйбадәт, гыйбадәтнең иң хәерле төрләренең берсе, шулай бит? Аллаһтан ялвару. Шушы дога кылу сәбәпле Аллаһ Субхану ва Тәгалә әҗер савап бирә. Кирәклесен бирмәде бу дөньяда, без сораган ниме? Әмма дога кылганга күрә Аллаһ Тәгалә безгә барыбер әҗер савабын язып куйды. Һәм кыямәт көнендә инде без э, күрәчәкбез шушы әҗер савапларын. Шуңа күрә кайбер кешегә менә кичектерсә дә, соңрак бирсә дә, Кайбер ата Аллаһ Тәгалә ярата, күбрәк сорасын әле ди, күбрәк ялварсын әле ди, күбрәк үзенең тыйнаклыгын, хушуклыгын, мохтаҗлыгын күрсәтсен әле дип, шуңа да кичектереп килә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кемгә кайсы вакытта бирүне хәерлерәк белә. Чөнки ул Әл-Хаким, хикмәт иясе. Шулай бит? Шуңа да Аллаһ Субхану ва Тәгаләдә менә нинди генә мохтаҗлык булса да, сорыйк, ялварыйк Раббыбыздан. Чөнки Аллаһ Тәгалә догаларыбызга җавап бирүче, сораучыларга соравына инде э, уңай җавап бирүче. Шуңа күрә нәрсә генә эшләсәк тә, күңелләребез һәр вакытта да элемтәдә булсын Раббыбыз белән. Аллаһ Субхану ва Тәгалә барчыбызга да күңелләренә шушындый ныклык бирсен, гел аның белән элемтәдә булырга, Һәрвакытта да нинди генә хаҗәт булса да кешегә йөгермәскә, иң беренче аңа мөрәҗәгать итәргә, бу инде күрсәтә безнең тәкъвалыгыбызны, диндарлыгыбызны. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли заммин фа иннаху гафурур рахим.